Әйтергә дип баш ватаһыңмы? 6 март киске сәгать 7-ле Өфе утлары бинаһында үтәсәк яраткан йырсыбыз Рөстәм Гызатуллинның гүзәл заттарга язгы байрамга арналган корпоратив дип исемләнгән шоу программына сакырып калабыз. Билеттар kassir.ru алырга мөмкин. Сәлам дуслар, мин Рөстәм Гызатуллин. Алкыштар. Давам итәбез. Сәхнәле Страйковый командаһы. 2010 елдан алып, Күгәрсен башкорты менән Балтас татары антонимдар. Башкортстан Республикасында барган төрле иҗтимагый сәяси проблемаларга карап, безнең йөрәк әрней. Йыр. Башкортстанда яшәем, ди горур минең милләт. Туган ерем турагында тыңлап үтсә әкият. Югары уку йортында 5 ел буе укыдым. Кызыл дипломымды тотып эш Макдональдста таптым. Ежемәйлек эш хакында ипотека түләйем. Алла бирһә 90 елдан түләп бетер яне. Балтаста дары өйендә 54-нче елда Рөстәм исемле егетне күргән был якты дөнья. Авылдарга газ үтмәгән, асфальт урамдары, ә безнең президентыбызның бик матур мыектары. Кызып киткән мыектары, карайбыз бөестенән. Күрәһең эштәре каты төзи бит ул кранашпа. Башкорт телен үтерүгә күпме көз юнәлтелгән. Бер касан да онытмабыз, Ә банда себен төшкән. Яхшы тормышка ышанып, яшәп яда башкортта. Көндә үсүлне ишетеп, Хаумыгыз кәзерле дуслар. эш хакы нимә икәнен оныттым инде күптән. Хәлең нисек һорама һин президентыбыз Рөстәм. Президентыбыз Рөстәм. Бик матур мыектары. Президентыбыз Рөстәм. Төзи бит ул кранашпа. Страйковая командаһы.